Кызганычка каршы август айы бәхетсезлек китерәдигән ай дип күнегә башладык соңгы елларда. Берәр бәхетсезлек, я Курский кемәсе бата, я берәр төрле шартлау була, сәяси вакыйгаларда, ГКЧПда шушы көннәрдә була. Быелгы август нинди вакыйгалар китерер соң дигәндә өметләнәбез, яхшы гына булыр. Бу яхшы август булыр, ләкин тыныч кына август түгел, чөнки август айында бик зур вакыйга башлана һәр вакытта да. Ул да булса наданлыкка каршы көрәш. Әйе, хәзерге чорда, 21 гасырда да наданлык кими дип әйтеп булмый. Наданлык ул һәр заманның үз наданлыгы бара. Август айында укытучылар ялдан чыгып, яңа уку елына әзерләнә башлыйлар, һәм аларның конференциялары була. Күптән түгел Алабугада менә әле укытучыларның фестивале дә булды, һәм план коралар укытучылар. Ничек укытабыз быел? Нинди мәктәпләрдә, нинди дәреслекләр белән, нинди методлар белән, бигрәк тә менә бу пандемия булган вакытта һәм балаларның үзгәрешкән чагында, матди, социаль шартларның үзгәрешкән чагында ничек итеп өйрәтергә һәм безгә әлбәттә ничек итеп өйрәтергә туган телгә, тарихка, ничек милли үзаңны бирергә дип без уйлыйбыз, ләкин объектив шартлар моңа бик уңай карамый. Киресенчә, наданлык өчен шартлар әйбәтрәк, чөнки маңкортлык булса яхшы була, әгәр дә син туган телгә яки анда милләт тарихына игътибар итсәң, кырын караулар да мөмкин. Менә шу шартларда сезгә сөйлим мин Мәгариф журналы турында. Чөнки бу август айы менә шушы журналының һәм шундый мәктәп, гаилә, педагогикага бәйләнгән эшләрнең айы булып тора да инде. Мәгарифның август айында Зөһрә мәхәббәте турында Исмаил Гаспринский дигән зур реформатор, галим булган, тәрҗемә дигән газета чыгарган 1883 елдан башлап 1918 елга кадәр иң беренче Кырым татар телендә чыккан һәм рус телендә чыккан газет була әле ул, тәрҗеман. Гаспринский шундый зур инкыйлапчы булган һәм ул шушы наданлыкны таратуга бер үзе бөтен төрки халыкларга юл күрсәткән. Гаспринский турында язган Мәгариф журналында аның хезмәтләрен, аның идеяларын гына күрсәтеп калмаганнар. Шушы журналның баш мөхәррире Сөмбел Таишева аның турында үзе мәкалә язган. Ягъни ул Кырымга барып, Бахчысарайга барып, Гаспринский музеена кирип, һәм шушы музейның җитәкчесе Эльмира Абибуллаева белән сөйләшкән, һәм Гаспринскийның хезмәтләре, мәгариф, реформалар, җәдитчелек каян чыккан. Шунда Гаспринский уйлап чыгарган бу яңа модернизмны, бу ягъни Исмаил Гаспринский дигән кешене белмәгән кеше, үзебезнең бигрәк тә гуманитар белем белән шөгыльләнүчеләр. Димәк, без надан булабыз инде, әгәр дә Гаспринскийны белмәсәк. Шуңа күрә менә шулай матбугатта, газет, журналда белем тарата ала һәм табигый инде Мәгариф журналы шушы белемне бу санында тарата. Әлбәттә, бу санда башка язмалар да бар. Чыннан да шул дананлыкка һөҗүм айы булгач, Казандагы 2нче лицейда эшләүче биология укытучысы Фәридә Маликова нәрсә дип яза? Олимпиадачылар Татарстанда калсын дисәк дигән. Әйе, олимпиадада җиңгән, медаль алган балалар, укучылар күп була, ләкин алар я Мәскәүгә, Питерга, Читилгә китеп баралар. Татарстанда каламалар, белем алалармы? Менә шул турыда сүз бара һәм бу журналда әлбәттә методика турында, авыл укытучылары турында һәм чит телләрне укыту турында, физика турында, чыннан да менә укытучы буласы килеп китә шушы көннәрдә, сентябрь якынлашканда, чөнки белем бирү, изге шушы шөгыль белән шөгыльләнү һәм милләтнең данын күтәрү, ул чыннан да бик зур почетлы эш. Шушы журналда космоска чыгу татарларының турында язма бар. Халил Гайнетдинов, аның китабы бар, космос җиһангирларны чакыра дигән, анда космоска бәйле шәхесләр турында күп язмалар бар. Бу санда Халил Гайнетдинов сөйли, хәзер бит космик туризм бар. Космоска американнар оча башладылар, акча түлиләр дә баралар, яки үзе теләгән кешеләр дә баралар. Татарлардан кем очкан әле космоска? Очмаган. Марс Рафиков әзерләнсә дә Гагарин белән бергә, ләкин ул вакытында оча алмаган, һәм хәзер дә шулай. Ульяновский татары Фәрит Әюпов эшкуар, хәзер Америка
космик кораблінде шушы турист буларак ұшырға әзірлене һәм ул татар дөньясы өчен зур вакыйга булачак икән. Мәгариф журналында әйтеп кителгәнчә, Америкада яшәүче милләттәшебез Надир Баһавиев, ул композитор Мәсгүдә Шәмсетдинованың улы, космик корабль ракета ясы икән. Ул да шушындай очышлар оештырырга тели. Әгәр дә җитәрлек спонсорлар табылса, Казан егете Надир Баһавиев Америкадан торып космоска кешеләрдә очыра башларга бик мөмкин. Ягъни безнең милләтебез күптән инде ачышлары белән дә, техник осталыклары белән дә космоска очарга өйрәнгән. Һәм бу эшкә әлбәттә иң беренче белем, мәгариф ярдәм иткән. Ягъни август айында менә шушы мәгърифәтчеләр, мәгарифчеләр әзерләнә һәм бу милләт белән шөгыльләнүчеләр безнең өчен зур вакыйга булып тора. Бүгінгі шундай реформаторлар, шундай юлбашчылар бармысың дисәң, әлбәттә, профессорлар, ректорлар, министрлар бар. Гаилә һәм мәктәп журналының яңа санында шул турыда язмаларның иң беренчесе Энгел Фаттахов турында. Әйе, хәтерлисез. Энгел Фаттахов берничә ел Татарстанның мәгариф министры булып эшләде. Аңа кадәр ул шәһәр район башлыгы булды. Һәм ул гомер буе авыл хуҗалыгында инженер булып укыган, инженер булып та эшләгән һәм җитәкче булган. Ягъни ул авыл хуҗалыгы белгече инженер булган килеш мәгарифкә кирип китте. Чөнки аның балалык тәрбиясе, ата-аналар тәрбиясе булган. Менә шу журналда аның белән Рәшит Минһаҗның әңгәмәсе басылган. Ни өчен сезнең алда моны күтәреп булгыйм? Чөнки бер тапкыр министр булды һәм анда төрле хәлләрдә килеп чыкты дисәгез, хаклы булдымы соң Фаттахов, әгәр дә татар телен ныграк укытырга, күбрәк укытырга, күбрәк җәлеп итәргә дигән таләбе белән хаклы булгандыр. Чөнки ул бернинди дә канун бузмаган, бәлки шушы вакытлардагы сәяси сәтләргә туры гына килмәгән. Аның проектлары дияргә мөмкин. Хәзер ул Актанышка кайтып, шушы үзенең планнарын, хыялларын тормышка ашыра. Ана теленә ничек йөз чыгырмак кирәк ди. Чыннан да район башлыгы, министр булган кеше, гомер буе авыл хуҗалыгында халык арасында яшәгән кеше ана телен турында сөйли һәм булай ди. Бала иң элек үз телен үзләштерергә тиеш. Бөтен тәрбия чаралары, өйдә аралашу, туган телдә булу зарур. Туган телендә фикер йөртмәсә, ул маңкырт булып үсә дигән Энгел Фаттахов. Әнисе татар була торып, баласын туган телдән мәхрүм итүне берничә аңлатып та булмай. Ничек итеп үз туган теленә йөз чыгырмак кирәк? Туган телдән ваз кечү әниеңнән баш тарту ул дип әйтә. Хис белән һәм практик гамәлләрдән дә Энгел Навап улы Фаттахов сөйли һәм ул Татарстанда булган хәлләрне, туган телләрне, туган өйрәнү буенча, татар телен өйрәнү буенча Дәүләт Советы каршындагы комиссия, президент каршындагы комиссия, Марат Әхмәтов җитәкләгән комиссия турында да, үзенең балалары турында, укучылары, якташлары турында сөйли. Ягъни Энгел Фаттахов менә шул Гаспринский эшен дәвам иттерүче кешеләрнең берсе. Әгәр дә һәр җитәкче, һәр белгеч, һәр ата-ана менә шушындый үрнәкләрдән үлгү алса, әлбәттә тормыш милләт турында үзгәрер иде. Шул ук журналда әлбәттә башка язмалар да бар. Алар да август айының идеясына туры килә. Беләсезме, Шолоховның Тын Дон романы кайдагы вакыйгаларны тасвирлый. Татар хуторы дип язылган ул. Менә журналда Гүзәл Әхмәтҗанова барып кайткан шушы Татарский хутор дигән урынга, ул Новочеркасск шәһәренә кергән. Хәзер икән бу да кызык. Ягъни белем бит, белергә кирәк. Һәм бу санда тагы бер шундый бер кызыклы шәхес турында бар язма. Ул да булса 180-нче полилингваль гимназия, аның директоры Илдар Саяхов. Аның белән әңгәмә үткәргән журнал. Шушы мәктәптә Тәүфик Айди исемендәге Мирас халыкара сәнгать үзәге ачылган иде. Хәзер ул киностудиясе оештырып җибәргәннәр бу мәктәптә. Һәм мәктәп директоры Илдар Саяхов шушы студия турында, ягъни ничек итеп Казандагы гади бер мәктәп, ягъни гади булмаса да гимназия, полилингваль булса да барыбер Казандагы беркем дә мәҗбүр итмәгән бит аларны. Шын уен, нәфис фильм төшергәннәр. Һәм бу уенны төшерүчеләр дә балалар, алар катнашлыгында булган һәм бу эшне алып йөри Германиядән кайткан милләттәшебез Нәсүр Юрушбаев. Ул күптән инде хыялларына зур фильмнар төшергән, сценарийлар да бар, тәҗрибәсе дә бар, чит илдә яшәп андагы төшергән кадрлар да бар.
бит ул. Аны онтырга ярамый. Зур. Hürmetli avdaşlar, çay bitti. Ha babay. Ha. Ha. Sizga mana bu barakay bo'lakni hazırladik. Şahinur ağabey, kutluyoruz sizni. Служу Советскому Союзу. Balakayım. Balakay makren. Akrelek. Yürünmegen. Tukta. Şahinur babayga rahmat aytırga kerak. Şahinur babayga. Siyam, Gazizim, bala şağım benim. Gafu et meni. Motor sheshiklaringizga zo'r rahmat. Albatta g'afur etam. Ләкин башка мөмкинлек булмагач, ул аптырагач дип әйтикме, балалар белән үзе студия оештырган һәм авторучка дигән фильм төшергән һәм шушы фильмнарны ул киләчәк мөселман кинофильмнар фестивалендә күрсәтәчәк. Ягъни тырышкан кешегә, мракобесиягә, карагырчылыкка каршы чыга торган алымнар, сәбәпләр, ысуллар табыла һәм Аллага шөкер, андый шәхесләр дә бар, теләгән кешегә дөньяны яктыртырга юллар табыла.